Киттік, Сәлем достар, сіздің білән эфирдан тыш рубрикасы. Һәм біз бүгін жырлау тапшыру ничек төшерелә икәнен ачыклаячакбыз. Достар, әйдәгез менә монда безнең режиссер Лилия Кадырова. Лилия, сәлем. Жырлау турында бер-ике сүз сөйләп кит әле. Менә ярты сәгатьтән үзең беләсең мотор, име? Әйдә соңрак. Администратор кайда Фирдүс? Шалтыратыгыз Фирдүскә. Достар, менә монда барысы да җитди 1 минутта вакытлары югаларына. Фирдүс, тота, бер-ике сүз әйтеп китәр безгә дә. Hey брат, күрәселәре бар әлемдә. Sizga bunda yaramay. Men bundan marafet navaditem. Достар, bu бүлмәдә бик тик кеше тора. Телеканалның директоры Тимур Гусманович. Biz аның янына бармыйбыз, чөнки мин куркам. Микрофон чуть-чуть поменьше сделать. Камера, мотор, киттек! Selam dostlar, bir hafta önceden gitti. Sizin bilen açıyoruz Şarkı Tavşırı. Hem anın alıp arası bir Firdevs Cemal'e. Достар, режиссер разбираться итәргә китте. Достар, бу жырлау тапшыру иде. Хәзер без сезнең белән студиягә күчәбез. Иң кызыгы нәкъ шунда. Мондый артистларны сез әле күргәнегез юк. Йохо! Исәнмесез, кадерле дуслар? Эфирда топ клип тапшыру һәмен алып. Нигә килдегез? Туган көне, туган көнгә Яукауламас ка. Давай. кибетләрдә һәм үзебезнең тавышларыбызны кызганыйбыз. Кызганмыйбыз. Һәм бар нәрсәгә оптимистик карарга шулай ук инде кирәк тә инде. Что такое серьезно? Популяр артист диджей Радик ничек яши бергә. Блин, ландыш. 10-15 дубльдән була, бу уңга булды әле. Сейчас точно пропишем. Вот. Бу булды 15-нче, 20-нче пропишем. Давай, телевизор һәм компьютер экраннары артыннан китегез. Достар, сезнең белән эфирдан тыш рубрикасы иде. Бары тик ТМТV телеканалы премияләрен тапшыру тантанасы өчен. Безнең өчен серләр юк. Сау булыгыз.